Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында кыскача. Чаллыда бер ай эчендә генә законсыз 2,5 центнер алкогольне кулланыштан алдылар. Ни өчен эшмәкәрләр закон боза, моның кулланучыларга зыяны бармы? Хәбәрчебез ачыклады. Балалар бакчасын ачтылар, куркынычсызлык турында кайгыртмаганнар. Щелкунчик бакчасына йөрүчеләргә нинди куркыныч яный? Ишегалды юлларына ярты миллион 18-нче комплекста төзекләндерү башланды. Октябрь айында гына Чаллыда законсыз 2,5 центнер алкогольне кулланыштан алдылар. Иң күбе сырага һәм лицензиясыз эчемлекләргә туры килә. Закон бозмыйча эшләсәң дә керем алып була, ди белгечләр. Ни өчен эшмәкәрләр закон боза, моның кулланучыларга зыяны бармы? Гүзәл Шахапова ачыклады. Әле узган атнада гына алкоголь инспекциясы белгечләре ресторанда 40 шешәдән артык спиртлы эчемлекне кулланудан алды. Шәраб, коньяк һәм башка эчемлекләр лицензиясыз сатылган. Эшмәкәр законны беренче тапкыр гына бозмый, һәр тикшерүдән соң уртача 5000 сум штраф түли. Крепкий алкоголь, который необходимо реализовывать в каждом торговом объекте, независимо от того, магазин это или предприятие общественного питания, необходимо получить лицензию на розничный оборот алкогольной продукции. А получить ее может не индивидуальный предприниматель, зачастую они являются нашими нарушителями, а юридические лица. Только они могут получить лицензию на розничную продажу алкогольной продукции при необходимом пакете документов. Әгәр законны юридик затлар булса, штраф күләме күпкә артыграк. Гадәттә лицензиясыз алкогольне бәяләрне тикшергән вакытта белгечләр ачыклый. Әгәр проблемага сатып алучы күзлегеннән карасак, аларга документ барлыгы кирәкми дә, чөнки лицензия сыйфатка тәэсир итми алар. Спиртлы эчемлекләр сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Шәһәрдәшләрдән сорадык. Наверное, цену, если оно более дорогое, то, возможно, оно лучше. Вот, можно спросить совет у продавца. Покупайте в более фирменных магазинах, покупайте, то есть вот в таких вот обычных магазинах продуктовых не покупайте. На акциз, наверное. На акциз не могу. Да, без понятия, берешь, да и покупаешь. Разницы нет. Она вот как была травой, так и останется. Ну, акцизную, да и даже не знаю на что, на все. Я не пью алкоголь. Ну, сейчас акцизы пошли. Вот туда и наклейки и все такое. Кызганыч әмма сатып алучыларның күбесе акцизда язылган мәгълүматны укый белми, ялган эчемлекне чыныннан айыручылар да сирәк. Законлы бизнеста исә ассортимент билгеле бер җитештерүчеләрнеке генә. Игътибарсызлар сыйфатсыз алкоголь белән агуланырга мөмкин. Мисал өчен, октябрьдә Чаллы барларының берсендә Казахстаннан кайтарылган шикле шешә табалар. Бер ай эчендә барлыгы 26 тикшерү уздырылган. Все проверки в сфере оборота алкогольной продукции выявлены с нарушениями действующего законодательства. В октябре месяце были зафиксированы такие нарушения действующего законодательства, как реализация пива в нестационарном торговом объекте. У нас оказался такой один объект. Реализация спиртосодержащей жидкости двойного назначения 2 факта. 6 фактов реализация алкогольной продукции без соответствующей лицензии. Законны иң күбе сыра сатучылар боза, алар кичке 10-нан соң да сату эшен дәвам итә. Соңгы айда белгечләр 140 литр сыраны әйләнештән алган. Кемнең закон бозуын шәһәрдәшләр халык порталына яза, мәгълүмат өчен 1000 сумнан 3000 сумга кадәр акча да алалар. Июль аеннан лицензиялы сатучылар автоматлаштырылган системада теркәлде. Һәр сату очрагы да егоистка күрсәтелә. Димәк, программа урнаштырылган кибетләрдә закон бозу очраклары да кими. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Транспорт, милек һәм җир салымнары түләү вакыты якынлашып килә. Әлегә шәһәрдәшләр барлык сумманың 14% гына түләгән. Шәһәрдәшләр бу сорауга җитди карамый, ди белгечләр. Бер айдан соң салым түләү вакыты тәмамлана. Шәһәрдәшләрдән җыелган акча бюджетны 800 миллион сумга тулыландырырга тиеш. Чаллылылар хатлар алды инде, кемгәдер мәгълүмат почта аша килсә, берәүләр шәхси кабинеты аша кереп танышты. 18-19 ноябрьдә республиканың барлык салым инспекцияләрендә дә ачык ишекләр көне узачак. Биредә барлык борчыган сорауларны белгечләргә биреп булачак. Каждый должен самостоятельно подойти в почтовое отделение. А если дети учатся или работают в другом городе, за границей, служат в армии, находятся в местах лишения свободы. На сегодняшний день почтовиками вручено только 2/3 конвертов с налоговыми уведомлениями, тогда как по республике данный процент превысил уже 80%. Мы многократно обращались к руководству почтамта с данным вопросом, и я очень надеюсь, что ситуация как-то разрешится.
Бақшаны аштылар, әмі қорқынышсызлық турында қойғыртмайлар. Әлік зәп бестесінің 17-ді 22 адресы бойынша орнашқан бинада доверие социаль ярдәм күрсәтүздәге орнашқан еді. 5 ел әлік Башқарма комитет оны кире мектепкәші білім беру учреждениесіне берді. Ел сайын олға кетіш бар. Яқтыртқыш бағаналары орнаштырылған шимбә өмәлері ұйыштырыла. Әмі жеулелерінің проблемасын хаманда шиша алмайлар. Шелкунчик бақшасына ерушілерге ненде қорқыныш яны біздің сюжетімізді. Әлігі ишік алдында балалар бақшасы барлығын көз алдына кетіру қиын. Ертеден кешке қадар күн сайын халық береге Тухай районының көп функциялы өзегіне келе. Шуның арқасында бақша яны парковкаға айленген. Наверняка водители сами, они не виноваты, что вот парковки специальной нет, поэтому ставят машины здесь. Двустороннее движение, и, конечно, вот зимой сейчас толща снега поднимется, деревья опустятся, и придется родителям идти по проезжей части. Я вот сама тоже с той стороны на работу идут, постоянно в проезжей части проходим, потому что другой дороги нет. Әтиенелер үзләре дә машинада килә, иртен автомобильләрен тротуарларга куючылар да бар. Шуңа күрә балалар транспорт юлынан йөрергә мәҗбүр. Бу исә куркыныч, автомобильләр зур тизлек белән хәрәкәт итәргә мөмкин. Кай чакта киресенчә бөке аркасында бу юлдан озак чыга алмыйлар. Дорога у нас узкая и движение двухстороннее, и поэтому любая машина, она затрудняет движение. И у нас возникают проблемы с автотранспортом специальным, который также вывоз мусора, продукты привозит. То есть очень большие проблемы возникают. Поэтому мне бы, конечно, хотелось, чтобы или знак дополнительно установили, что у нас здесь стоянка запрещена. Борчылган әтиенелер ярдәм сорап ЮХИДИ инспекциясына мөрәҗәгать иткән, автоинспекция хезмәткәрләре урында тикшерү уздырды. Инженеры дорожной службы действительно считают, что на местной дороге есть целесообразность сделать искусственную дорожную неровность, организовать ее специальными знаками для предотвращения высокой скорости движения транспортных средств и предотвращения наезда на детей. Без Комсомол районы башкарма комитетына шалтыраттык, белгечләр әлеге проблеманы хәл итүдә ярдәм күрсәтергә вәгъдә итте. Инде бу атнада алар бакча территориясын тикшерәчәкләр. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Әмді Яңа шәһәрнең 18-нче комплексында юллар проблемасын хәл итә башладылар инде. Ремонт 18-дә 12 йорты каршында бара. Юллар тар, машина кую урыннары юк, бергә махсус техника да керә алмаган. Проблема бик тиздән хәл ителәчәк. Комплексны төзекләндерүгә акча каян алганнар, иҗат төркеме ачыклады. Иртен һәм кичен һәр машинаны урап узарга туры килә ди Татьяна. Парковкаларда урын юк, автомобильләр тротуарда тора. Вечером приезжаешь, мест нету, машину ставить некуда. Ставим, соответственно, на газонах зимой, естественно, ставим на тротуары. Люди возмущаются, что пройти невозможно. Сама, будучи пешеходом, тоже этим возмущалась, ходила по дорогам с ребенком, это опасно все. Әле бу көннәрдә генә юлларны төзекләндерә башладылар, машина юлын киңәйтәчәкләр, асфальт катламын алмаштырачаклар, автомобиль кую урыннары булдырылачак. Ремонт эшләренә акчаны җирле үзидарә советы рәисе бергән. Ул республика күләм бәйгедә ярты миллион сум акча аткан. Многие не знают из жителей, обычно привыкли ругать руководство и за хорошее, и за плохое. То есть сделали хорошо, но угодили не всем. Но никто не знает, что будни этих людей начинаются довольно с раннего времени. Вот для того, чтобы сделать дорогу и расширение 18-12, по поводу расширения, мы встречались с руководством города в 6:30 утра. Большое, огромное спасибо, что руководство города нас слышит, понимает, идет нам навстречу и сотрудничает с нами. Ремонт эшләренә керешер өчен куакларны кисәргә туры килгән. Язын алар урынына сирень һәм розалар утыртачаклар. Кар яву аркасында эшләрне бераз туктатып торганнар. Һава шартлары яхшыргач төзекләндерү дәвам итәчәк. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәр казнасының иң күп өлеше түрәләр, укытучылар һәм медицина белгечләренең хезмәт хакына китә. Бу сан бюджетның 66% тәшкил итә. Быел шәһәргә 7 миллиард сум акча кергән, чыгымнар 5 миллиард ярым сум. Бюджет өлкәсендәгеләргә хезмәт хакы түләүдән соң икенче урында шәһәрне төзекләндерүгә киткән чыгымнар. Моңа 175 миллион сум акча юнәлтелгән. Хәзер ел азагына кадәр акчаны кысып тотасы була.
Көнкүреш колдыкларынан көмір һәм газ ягулыгы җитештерәчәкләр. Шолыда Россиядә бердән-бер булган канализациядан җыелган ләм калдыкларын эшкәртү буенча махсус инновацион проект гамәлгә ашырыла. Шолы су каналыннан җыелган ләм калдыклары 100 гектар җирне били. Еллар дәвамында ул табигый ысул белән юкка чыгарга тиеш булса да, 1,2 куб метр ләм җыелган. Аны вакытында эшкәртмәсәң, начар ис чыга, авыр металл калдыклары туфракка, грунт суларына эләгә. Оешма елына 30 000 тонна ләм эшкәртеп көмір һәм газ ягулыгы җиткерергә ниятли. Бу шәһәргә генә түгел, республика ил өчен дә отышлы булачак. Әлегә Россиягә ел саен 25 тонна көмір чит илдән кертелә. Проект позволит улучшить экологическую обстановку и вернуть в хозяйственный оборот земельные ресурсы. Пиролизное топливо и сорбционный материал будут использоваться для очистки сточных вод и промышленных выбросов. Объем инвестиций составил более 500 миллионов рублей. Будет создано 25 новых рабочих мест. 5 елдан соң яна Шолыда шәһәргә империал цирка килде. Соңгы тапкыр артистлар җиңү паркында чыгыш ясаган иде. Хәзер исә күп нәрсә үзгәргән, чыгышлар да, артистлар да. Бу цирк гади түгел, биредә алып баручы да юк. Номерлар бер-бер атлалмашынып тора. Номерлар вакытында тире тавышка җырлыйлар. Гимнастлар трюкларын үзләре генә бернинди ярдәмсез башкара. Ну и стараемся привлекать в программу номера, которые не очень часто появляются на цирковом поле, скажем так. Ну, единственная задача основная – это шоу для всей семьи. Үлем тәгәрмәче дип аталган номер күпләрне таң калдыра. Тамашачылар акробатның һәр хәрәкәтен күз алмыйча карый. Сәхнәгә хайваннар чыкса, барысының да йөзендә елмаю барлыкка килә. Дөяләр, шаян этләр, понилар. Арысланнар тәҗрибәле артистлар 5 ел сәхнәдә. Өйрәтүче Анатолий Ковалев әйтүенчә, тәнәфес вакытында алар көйсезләнеп тә ала. Һәрберсе белән уртак тел табу мөһим. Мне кажется, организаторы, они нашли какой-то свой конек, потому что здесь и не только представление, но даже и поют. И какой-то вот свой особенный стиль у этого цирка. Моня исемле клоун олылар белән дә, балалар белән дә шаярырга ярата. Циркта тамаша эш көннәрендә дә, ялларда да уза. Билетлар Эссен сәүдә үзәгендә сатыла. Империал циркы Шолыда 20 ноябрьгә кадәр булачак. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, яңалыклар. Сез ноябрьнең 1-нче көне алып килгән яңалыклар белән таныштыгыз. Студияда Роза Хәбибуллина эшләде. Сау булыгыз.